Камал театры труппасы яңа, яшь артистлар белән тулыланды. Киләчәк сәхнә тормышыннан артистлар нәрсә көтәләр, нинди рольләр турында хыялланалар? Тапшыруыбызның кунаклары белән без бүген шул турыда сөйләшербез. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез, Рәйхан, Ләйсән. Исәнмесез. Исәнмесез, хәерле көн. Камал театры чираттагы 115 нче сезонын ачырга тора, ә сезнең өчен әлеге сезон беренче. Менә бу театрга кабул итәбез сезне дигән хәбәрне алгач, нинди хисләр тойдыгыз? Ничек менә бу яңалыкны кабул итеп алдыгыз? Дулкынландык, әлбәттә. Бу безнең өчен беренче сезон. Без 4 ел буена укысак та, барыбер ничектер дулкынланып, әлбәттә инде, без бик рәхмәтле укытучыларыбызга. Сөендек. Иң, иң беренче чиратта сөендек. Шулай ук без бөтенебез дә хәзер җаваплылык ниндидер сизәбез үзебездә. Иң беренче вакытта ул татар яшьләре алдында ниндидер җаваплылык, чөнки менә без аларны ничектер кызыксындырырга тиешбез театр театр белән. Чөнки менә безнең танышлар арасында да театрда бер тапкыр да булмаган кешеләр очрый хәзер. Ә сезнең бит инде дебют узды дисәк тә була. Шулай бит, әлеге сәхнәдә сезнең инде чыгыш ясаганыгыз бар. Бар, әйе. Нинди спектакль булды бу? Ләйсән, мәсәлән. Икенче курста укыганда безнең Камал театрында шундый проект килеп чыкты. Ул яңа татар пьесасыннан Сишәмбе көн кич белән дигән проект. Анда яшь драматурглар үзләренең пьесаларын тәкъдим итеп, өч спектакль чыкты. Шуларның берсендә безнең укытучыбыз Олег абый Кинҗәгулов Сөмбел Гафарова пьесасы буенча Парковка дигән спектакль куйды һәм анда мин төп рольне, Фатыйма ролен уйнадым. Рәйханның? Мин шулай ук шушы спектакльдә Фатыйманың дус кызы Мәрьям ролен башкардым. Ага. Сезнең өчен бу яңа сәхнә дип әйтеп булмый инде, шулай бит? Бигрәк тә сезнең өчен, Рәйхан, чөнки сез артистлар династиясеннән. Ә якыннарыгыз ничек кабул итеп алды менә бу хәбәрне, артистка булам дигәнне? Сөенделәр, әлбәттә, минем өчен бик шат булдылар. Сезнең дәү әтиегез, бабагыз? Әйе, ул инде халык артисты. Минем әтием дә бүгенге көнгә Камал театрында артист булып эшли. Әлбәттә инде, бөтен гаилә. Исемнәрен әйтеп китмисез, тамашачыга әйтегез исемнәрен дә. Минем әтием Мингали Габдуллин, бабаем Габделфәт Шарафиев, Әбием инде 40 елдан артык диктор-тәрҗемәче булып эшләде шушы театрда. Әйе, хәзер инде сез дәвам итүче. Әйе. Ә сезнең өчен, сезнең гаиләдә, нәселдә артист беренче. Әйе, ул мин. Әйе. Бәләкәй чакта әти белән әни мине театраль студиясенә бирделәр. Мин шунда әйбәт кенә укыдым. Аннары соң инде мәктәпне бетергәндә, әни белән әти миңа җитдирәк, теге алар Һөнәр алар сайларга. әйе, алар уйлавынча җитдирәк һөнәр сайлавымны теләделәр һәм шуңа күрә дә минем э, беренче уку йортым ул театр белән бәйле түгел иде. Кызлар, ә менә сез инде сәхнәдә э, Камал театры сәхнәсендә чыгыш ясадык дип әйттегез. Ә иң беренче ролегезне хәтерлисезме? Менә сөйләп киттем. Менә нәкъ шушы булды, Әйе, Мәктәптә укыган елларда э, театраль төрле студияләрдә, кружокларда шөгыльләнмәдегез. Шөгыльләндем мин, әйе, бетердем театраль э, мәктәпне. Чаллыда инде безнең шул кызыл диплом белән мәктәп елларында инде. Ага. Камал театр труппасын без э, йолдызлы труппа дип әйтсәк тә бер дә ялгыш булмас. Менә э, бу йолдызлар арасында эшләү сезнең өчен менә ничегрәк һәм гомумән алганда йолдыз дигән төшенчәне сез ничек кабул итәсез? Чын йолдыз менә сезнең күз алдыгызда, сезнең мәгънәдә Нинди иял, э, нинди кеше ул менә йолдыз? Безгә калса, ну, белмим инде. Ул бик зур җаваплылык беренче чиратта. Шушындый э, өлкән, өлкән буын артистлар белән эшләү, менә алар миңа калса чын йолдызлар. Ә без инде әле үзебезнең э, ничектер юлны башлап кына китәбез, шуңа күрә әле ул төшенчәгә ничектер уйланган юк. Шулаймы, Ләйсән, сезнең дә шулаймы? Әйе, э, беләсезме, безнең театрда бик күп мэтрлар, әйме, э, тәҗрибәле, бик күп профессиональ артистлар, чын профессионаллар. Һәм ничектер минем аларны йолдыз дип атарга ничектер телем әйләнми. Теге урысча әйткәндә звезда дип әйтәләр бит инде. Ничектер ул кимсетә шикелле безнең э, профессияне әзрәк. Кызык. Кызык фикер. Инде менә без укыганда дип әйттегез, сөйләп киттегез, әле дүрт кенә ел булса да, сабакташларыгыз турында да ишетәсебез килә. Менә бу әлеге э, студент еллары әле яңа гына шулай бит тәмамланды, күңелегезгә ничек кереп калды? Һәм инде остазыгыз Фәрит Бикчәнтәев турында да бер-ике сүз әйтеп китсәгез иде. Дөресен генә әйткәндә, сабакташлар турында хәзер сөйләргә әллә ничек, чөнки менә без шуңкадәр аларны сагындык. 4 ел буена менә без Фәрит абый безне шуңкадәр бер-беребезгә беркетте. Әйе. Без елаштык та, сугыштык та, анда Моны мәш кеше, килеп 4 ел әйе. буена укыдык һәм хәзер менә репетицияләргә дә киләбез, алар юк һәм әлегә бик авыр аның турында Шулай. сөйләргә. Әйе. Ләкин һәр кешенең үз тормышы. Менә бар да әйбәт булыр дип уйлыйм. Бик сагынабыз. Кайсы театрларга тагын эшкә киттеләр сезнең сабакташлар? Чаллы театрына киттеләр. Шулай була, Чаллыга. Чаллы һәм Әйе. Казанда калдыгыз. Казанда, әйе. Ә нинди рольләр турында хыялланасыз гомумән? Үзегезне нинди амплуада күрәсез? Төрле-төрле рольләр уйнарга насыйп булсын иде Әйе. дип ышанабыз инде. Минем дә шулай. Төрле Әйе, образлар. төрле минем. пландагы, әйе, бер төрле булмаган ничектер. Бер генә амплуада эшләргә теләгегез юк, димәк. Әлбәттә, кызык түгел. Әйе. Төрле яктан үзегезне ачасыгыз килә. Ә тамашачыга килгәндә, менә Камал театрына нинди тамашачы йөри, игътибар иткәнегез бармы? Тамашачы төрле була инде, ничектер менә сәхнәгә чыккач, инде син баштан ук сизәсең нинди атмосфера залда, ничек Ничек кабул Әйе, ничек итәләр, кабул әйе. итәләр. Шулайрак инде. Өлкән артистлар бик әйбәт сизәләр аны чыгуга ук, менә ничек бүген зал сине әйбәт Кабул каршы итәме, кабул әйе. итәчәкме, юкмы, теге сизелә барыбер нидән сәхнәдән. Ә тамашачы мәхәббәтен яулар өчен нинди артист булырга кирәк? Миңа калса, тырыш артист булырга Тырыш. кирәк. Үзең өстендә эшләү бик нык кирәк бу очракта. Сәхнәдән бөтенләй бер күренә диләр. Әйе. Синең менә фикер йөртүең дә, белемең дә күренеп тора хәтта. Кызлар, сәхнә минем өчен ул дигән җөмләне дәвам итсәгез, менә ул ничек яңгырар микән? Райхан, сезне тыңлап карыйк әле. Сәхнә минем өчен ул иң беренче чиратта эш урыны. Сәхнәгә чыккач, син һичшиксез башыңда менә бер генә уй булырга тиеш. Эшләргә, эшләргә, эшләргә. Шул. Ләйсән, сезнең өчен сәхнә ул минем өчен? Сәхнә ул минем өчен ниндидер иреклек дип әйтимме соң. Менә тормышта синең үз характерың булса, мәсәлән, синең темпераментың сангвиник икән, син сәхнәдә меланхоликны уйный аласың, тоемлый аласың, башка кешеләрне аңлый, аңларга тырышасың, ничек алар яшиләр микән, уйнап күрсәтәсең һәм ул ниндидер иреклек бирә минемчә. Иреклек. Менә бит ничек кызык. Күрәсезме, бер сәхнәдә эшләргә үзегезгә насыйп булган, ә фикерегез, карашыгыз сәхнә сезнең өчен, икегез өчен төрле. Кызлар, бүгенге көнегезне килеп, безнең белән башлаганыгыз өчен иң беренче чиратта сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә менә бу мәхәббәтегез театр белән уртак булсын. Якты йолдызлар булып янырга язсын сезгә озак-озак еллар. Тамашачы мәхәббәтен яулап, матур рольләр тудырырга насыйп итсен үзегезгә. Рәхмәт. Шулай Рәхмәт булсын, бик зур. рәхмәт бик зур. Көнегез матур үтсен.